Матурым, нишлисең? Чәй әзерлим, матурым. Менә ике төрле чәй. Менә монда мәтрүшкәләр киптерәбез. Раил дустым Леногорск якларыннан тәмле мәтрүшкәләр алып килде. Менә бусы менә монда 18 төрле үлән, күбрәк чәчәкләрдән э, торган чәй. Менә карагыз әле, Турциядән алып кайткан. Э, үткән ел моны алып кайткан идем роза чәчәкләре. Бу безнең ромашка һәм башка-башка чәчәкләр. Һәм шулай иттереп чәй белән бутыйсың. Вот, бусы үләннәрдән. Монда шулай ук 20-гә якын үлән, монда э, карлыган яфрагы да бар, җиләк яфрагы да бар, монда мелиса да бар, монда э, мәтрүшкә дә бар. Монда санап бетергесез. Бакчада нәрсә үсә, монда алабута да бар, монда кишеткән дә бар, монда бөтен нәрсәне салдым мин. Чөнки бакчаны утарга кирәк. Ансы шаяру. Менә кара исән кара әле. Әй, чөнки бусы тәмлерәк. Чөнки бу чәчәкләрдән. Ә, бусы үләннәрдән. Шуңа күрә барысын да чәй эчәргә чакырам. Шул, яме? Адресын язырмын. Чәй эчәргә килегез, миңа тәмле иттереп, менә шу минем тәмле чәйләрне эчсәгез, бер нәрсәдән дә чирләмәячәксез, Аллаһ теләсә.